Ренат Рисмятов, бик күп кеше белә аны, ул Иркутскидан килгән татар егетебез. Бик оста уйный, үзенең дә аерым композицияләре бар. Сине беләләр инде. Илнар Фатихов, бас-гитарчы, бик күп төрле төркемнәргә күрергә мөмкин. Сессион бас-гитарист, төп төркеме аның дөрес безнеке. Фархат Юсупов. Әйтергә дә белмим. Ул да төрле төркемнәрдә уйный, сессион музыкант. Biz barımız da bir tусовка инде берсенә икән. Мондый моңлы җырдан соң әлеге җырны җырларга куркам. Рәхмәт сайладың. Мин шул чаклы хисле булыр дип уйламадым.
Biz bunda gitarlarni o'tirg'an deyishlik.